Әссәламегаләйкүм, кадерле дуслар! Хәерле көннәр! Мин үзем Лениногорский районы Сарабиккол авылыннан, исемем Зөлфия. Бездә быел кабак бик уңды. Менә без бүген кабактан бәлеш пешерәбез. Безнең якта төрле бәлешләр пешерәләр, бәрәңге һәм ит бәлеше, кабак бәлеше, дөге бәлеше, алма бәлеше. Моның өчен кабакны алдык. Менә мин алдан турап куйдым аны. Хәзер ваклап турыйбыз кабакны. Әйтегез әле, кабак бәлешенең эчлеге өчен нәрсәләр кирәк? Беренче кабакны менә мин алдан бит инде чистартып куйдым. Ярты кабак кирәк була. Уртача кабакны алсак, ярты кабак чистартабыз, вак кына итеп турыйбыз. Җимешләр менә күрәгәне юып куйдым алдан. Кара җимеш, йөзем җимеше. Кем ничек ярата, мин үзем шулай. Бик эре булса инде мин аны ваклыйм. Җимешне алдым кибеттән, 100 грамм, 100 грамм күрәгә, 100 грамм кара җимеш, 100 грамм йөзем. Эре булса җимешләрне мин турап салам, ваклап салам. Кабакны менә шулай вак кына итеп турыйбыз. Җимешләр юган әзер. Дөгене алабыз. Бер стакан дөге алам. Аны яхшылап юам, бүрттерәм. Дөгене бүрттергәчтен дуршлаг аркылы сөзәбез һәм анарга ак май салып бутап куям мин. Көнбагыш мае салып куйсагыз да ярый. Бездә кабаклар бик уңды, Аллага шөкер, кабактан төрле ризыклар пешерәбез без. Бездә ашка җыйганда, Коръән ашларында беренчегә аш пешерәләр, токмач ашы, икенчегә бәлеш. Кем кабак бәлеше сала, кем бәрәңге бәлеше сала. Бездә бәлешне бик яраталар. Аллага шөкер, минем инәй дә гел кабак бәлеше сала. Минем кайнанам да бик әйбәт кеше, ул да гел кабак бәлеше сала. Ул кабакның үзен генә дә пешерә, телем-телем ясап. Телем итеп турый да и духовкага куя. Кабак ул бик файдалы йөрәккә дә. Аннары бездә Фәгилә кабактан варенье ясыйлар. Кабакны турыйсың, анарга саласың апельсин, песок, шулай кайнатасың. Кем лимон белә, кем апельсин белә, бик тәмле варенье була. Менә җәмәгать, безнең кабагыбыз әзер. Монда 1 килограмм кабак бәлеш салыр өчен. 100 грамм күрәгә, 100 грамм кара җимеш, 100 грамм йөзем. Эчлек әзер. Әле без моны хәзер бөтенесен бергә бутар өчен камыр җәергә кирәк баштан. Камырны ясыйбыз. Камыр ясасак, ясагынчы бутап куйсак, кабакның согы чыга. Анарга шикәр комы һәм тоз салабыз. Аның согы чыкмасын өчен вакыты җиткәч кенә бутыйбыз. Хәзер камыр ясыйбыз. Камырга кирәк ярты стакан су, ярты стакан көнбагыш мае. Хәзерге заманда күп кешенең сөткә аллергия, кемнең йомыркага, кемнең нәрсәгә аллергия, шуның өчен менә бу бик кулай рецепт, шулай ясыйбыз без кайбер вакытны. Төрлечә ясыйбыз инде. Каймак салып та, катык салып та ясаган чаклар бар. Ә бусы менә бу көнбагыш мае ярты стакан, ярты стакан су. Бисмиллахиррахманиррахим. Эшне башлаганда, Фәгилә, бисмилланы әйтеп тотынабыз. Гел бисмилла белән бөтен эшне башлаганда да менә ярты стакан су. Мин салам кайнаган су. Ярты стакан көнбагыш мае. Һәм монарга салабыз тоз. Мин башка әйбер салмыйм, менә шушыларны. Ә мин обычный бәлешләргә ит белән бәрәңге бәлешенә салам. Майонез да туры килә, каймак та туры килә, төрлечә. Ә менә монда су һәм көнбагыш маеннан салабыз. Ясыйбыз камырны. Камырны ясагач, әзрәк үзләнсен өчен алып куеп торабыз без аны. Целлофановый пакетка салып. Кул белән ясыйм инде. Кул белән ясыйбыз бит инде. Менә шулай камыр ясыйбыз. Моны өчпочмакларга да бик әйбәт була. Самса ясаганда да бу камыр бик әйбәт. Сез нинди он кулланасыз? Мин монда алган идем әле бу теге агын түгел, высший сорт түгел, беренче сорт он бу. Беренче сорт. Цельнозерновая дигән. Файдалы дип алам инде мин. Ну бит инде ул төрле әйбер пешерүгә карап, например, тортлар пешерсәң, анда кекс пешерсәң, анда высший сортны аласың инде, иң югары сортны. Менә мондый бәлешләргә ипи салганда яхшы инде бу. Гел агыннан гына ясамыйбыз бит инде. Менә безнең камырыбыз әзер, Фәгилә. Без моны алып куябыз пакетка тыгып менә. Хәзер эчлекне бутыйбыз. Менә шушылай иттереп. Бәлешнең эчлегенә дөге салабыз суга пешерергә, бүрттерергә. 1 стакан дөгене яхшылап юабыз. 3-4 стакан суга кайнап чыккач салабыз дөгене. Дөге бүртә торган арада менә безнең камырыбыз әзер. Камырны җәябез. Менә бу камырны менә болай уйласак өчкә бүләбез дип әйбит. Бер өлешеннән дә әзрәген. Менә бу 1/4 өлеш була инде. 1/4 өлешен алып куябыз бәлешнең каплавычы ясарга. Бу без менә специально алдык менә шундый он. Караракны бәлешкә. Ә менә бусы бәлеш камыры була инде. Бу хәзер яхшылап шуны җәябез. Без гадәттә духовкадагы бар бит инде листлар, әй бит. Листка салабыз бәлешне. Менә шундый формадагы листларга салабыз. Биек итеп ясамыйбыз. Ә андыйны кисәк-кисәк итеп кисеп бирәбез. Ә үзең өчен салганда листка салгач бик әйбәт була ул. Аны салкынга куеп торасың да кисәк-кисәк алып кереп чәй эчкәндә шуның белән эчәсең. Әзер бәлеш була ул, салкын килеш тә ашарга әйбәт. Кабак бәлеше. Кирәк булса кем микроволновкада йылытып ашый инде. Бездә инде обычно бәлешне табада акмай салып без кыздырып та ашыйбыз. Төрле якта төрлечә бит инде. Һәрбер якның үз традициясе. Мин камырымны җәеп бетердем. Менә дөге әзер, бүрттергән май, кайнар килеш май салып бутап куйдым мин аны. Һәм хәзер бөтенесен берләштерәбез. Дөге күп монда? Монда 1 стакан дөге, 1 стакан. Стакан белән үлчәнде. Ну, кем ничек ярата инде? Кем ярты стакан салырга может, кабакны күбрәк. Кем дөге белән ярата, дөге күп булганны. Я кемдер ярата кабак күп булганны. Миңа калса монда 1 стаканнан күбрәк дөге. 1 стакан. Менә бу җимешне кем тоже ничек ярата. Моны ваклап салып та була, шул килештә салып була. Менә бисмиллаһир-рахманир-рахим. Тоз салабыз. Тоз булмаса, тәмле булмый. Ярты кашык. Әй, чама белән. Менә кем ничек ярата. Без тозны күбрәк салабыз инде. Менә монда песокны былай ничек дип әйтим инде мин сиңа? Ярты стакан дип чамаларга инде. Аны тоже бит төрле кеше төрлечә ярата бит инде. Төрле кеше төрлечә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бутыйбыз хәзер. Бәлеш капкачында ясыйбыз. Бәлешне ясыйбыз хәзер. Мин үзем белән шулай иттереп ясарга яратам. Камырны нәзек җәйгәч тәмле була, без инде нәзек итеп җәергә тырышабыз. Менә шулай. Теләгән кеше менә эченә бәлешнең акмайны салып пешерә ала. Мин акмайны дөгегә кушкан идем. Алай итеп каплау өчен куябыз хәзер. Артык камырын кисеп алабыз. Сәгать ярымда ул пешер, Аллаһ насыйп итсә. Хәзер матурлыйбыз. Бизәкне инде аны Фәгилә тоже төрлечә ясап була инде. Менә болай иң простой ысул белән генә ясыйм. Хәзер боларын бизәкләп чыгабыз. Духовканы 280 градусларга куям башта. Кызуда пешереп алам. Бер ярты сәгатен. Аннарысын әзәйтәм. Сәгать ярымнар пешә. Бәлешебез әзер булды. Хәзер духовкага тыгабыз. 250 градус. Бисмиллахир-рахманир-рахим, тәмле булып пешсен. Сәгать ярымнан бәлешебез пешәр, Аллаһ насыйп итсә. Менә бәлешне ясап тыккачтан сәгать ярым вакыт узды. Бәлешне карыйбыз, хәзер алыр вакыт җитте. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Менә Фәгилә, безнең бәлешебез пеште. Бәлешебез пеште, кисәбез менә. Бәлешебез менә акмайны эреттем алдан. И салабыз. Менә шуның хәтле тәмле татлы Тәмле исләре чыкты бәлешнең. Ашларыгыз тәмле булсын. Шулай тәмле иттереп кабак бәлешләре пешереп ашагыз. Бик файдалы. Сезгә саулык, сәламәтлек, хәерле озын гомерләр телим.